Алдағы котлау хатын без Сызрань шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең тантаналы 65 яшьлек матур юбилеен Югары Терешка авылында туып үскән якташыбыз Хамзина Расимә Сабир кызы каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән ихлас күңелдән якыннары, Новоспасск бистәсеннән Расим абый һәм Сүри апа, Мәскәү шәһәреннән балалары Рамил, Җәмилә һәм Каримчик, Казаннан Илгиз котлыйлар. Безнең кадерле кешебез бу дөньяга ямь өстәр өчен тугандыр. Чөнки ул бер дә моңаймый торган, киң күңелле шәхес. Язмыш сукмаклары буйлап атлаганда ул күп сынауларга дучар булды. Чәчәк атып, 45 яшендә генә булганда пар канатын югалтып, ялгыз калды. Бер ялгызы дигәндәй улын кеше итеп тәрбияләп, олы тормыш юлына чыгарды. Бүгенге көндә ул Рөстәм, килене Альбина, оныклары Алина һәм Амир белән бергә бик матур гаилә булып, тату яшәп киләләр. Расима апа, сине туган көнең белән тәбрикләп, иң якты һәм ихлас теләкләр юллыйсыбыз килә. Барлык хыялларың тормышка ашсын. Һәр көнеңне елмаеп, сөенеп каршы алырга язсын. Тормышыңда сиңа бары тик сәламәтлек, шатлык, куанычлар һәм уңыш юлдаш булсын. Кешене бәхет тудырмый, бәхетне кеше ясый. Син үз бәхетеңне үзең тудырып, балаларыңа, туганнарыңа да өлеш чыгардың. Рәхмәт сиңа һәр вакыт якты чыраең, тәмле сүзләрең белән каршылаганың өчен. Киләчәктә дә ул хәзинәңнең чишмәсе саекмасын, бәхетеңә авырлыклар килмәсен, балаларың шатландырып торсын. Ә безне якын туганлык, кардәшлек хисләрен онытмыйча, югалтмыйча, бу бер көнлек дөньяда ешрак аралашып яшәргә өндибез. Бәхетләр сиңа, уңышлар сиңа, җир шарының барча иң изге теләкләре сиңа безнең гаиләдән. Көннәре суык булса да, бар җиһан акка тулган. Агачларны бәс сарганда якыныбыз дөньяга туган. Февральнең нәкъ берендә туган көне апаның. Бәйрәмен без чын күңелдән котларга килдек аның. Килеп керсәк, ачык күңел, тәмле сыйларың пешкән, эш пошмагың, бәлешең дә яңа табадан төшкән. Кулларыңнан гөлләр тама, бигрәк оста бәйлисең, балаларым рәхәтләнеп, җылыда йөрсен дисең. Расим апа, чын күңелдән котлыйбыз сине бергә, насыйп булсын барчабызга сау-сәламәт йөрергә. Расим апа, тагын бер кат котлы булсын бәйрәмең, кабул итеп алчы бездән шушы шигырь бәйләмен. Кардәшлекнең мәхәббәте бер кайчан сүрелмәсен, безнең туганлык җепләре нык булсын, өзелмәсен. Хөрмәтле Расима апа, бар якыннарыгызның теләкләренә кушылабыз һәм бүләккә алар сайлаган җырны тапшырабыз. Юбилеегыз котлы булсын. Туган көнеңә бүген төрле бүләкләр, чына күңелдән чыккан матур теләкләр. Шатлык тақайды да ул икебез бергә, аермасын язмыш безнең гомергә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхетле якыннардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхетле якыннардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Аяз булсын тормышың бүге, кояш нурын сибә тик сиңа бүген. Сагышларны оныт, елмаеп яшә, йолдызларда күктән сиңа эндәшә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхетле якыннардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхетле якыннардан, чын дусларың
ağır çaklarda. Sınalgan yüreğin dipsini güçlürek, durmuş yollarında bir küp güç gerek. Yürekteki cırlı cirge taratıp, cırlıyım senin için seni yaratıp. Günelere şartılık dolsun bäxtlerle yakınlardan, can dostlarını direk olsun sina ağır çaklarda. Günelere şartılık dolsun bäxtlerle yakınlardan, can dostlarını direk olsun sina ağır çaklarda. Tuğan könüne büyügen türlü bülekler, canı köngülden çıkma matur tilekler. Şartlıkta kaydı da bu ikimiz birge, ayırmasın yazmış bizini ömürge. Künelere şartlık dolsun bäxtlerle yakınlardan, can dostlarını direk olsun sina ağır çaklarda. Künelere şartlık dolsun bäxtlerle yakınlardan, can dostlarını direk olsun sina ağır çaklarda. Künelere şartlık dolsun bäxtlerle yakınlardan, can dostlarını direk olsun sina ağır çaklarda. Künelere şartlık dolsun bäxtlerle yakınlardan, can dostlarını direk olsun sina ağır çaklarda.